Казанның 7 мәктәбе беренче сыйныф укучылары саны буенча рекорд куйды. Кайбер мәгариф учреждениялары быел 15-шәр сыйныф җыйды. Бу хакта эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә шәһәр мэриясендә хәбәр иттеләр. Шулай ук мәктәпләрдә туклану темасы да кузгатылды. Укучылар өчен комплекслы төшке ашлар күпме тора? Бу турыда алдагы язмада. Комплекслы төшке аш 48 сум, ирекле сайлау менюсы буенча 76 сум. Быел Казан мәктәпләрендә туклану бәясе үзгәрешсез калды. Өлкән сыйныф укучылары өчен ташламада сакланып калган. Ул көнгә 8 сум 30 тиен. Аз керемле гаиләләрдән һәм башлангыч сыйныфлардан килгән укучылар бушлай туклана. Менюны да яңадан караганнар. Мониторинги и опросы. Безнең белгечләр үткәргән мониторинглар һәм сораштырулар күрсәткәнчә, барлык балалар да иртәнге сәгатьтә кайнар аш белән тукланырга әзер түгел. Ярма һәм сөт ризыклары күбрәк булган комплексларның икенче вариантын эшләргә һәм сайларга тәкъдим иттеләр. Булар ботка, сыр. Менюлар гына түгел, азык-төлек блокларда яңартылды. Казанның 30 мәгариф учреждениесендәге ашханәләр яңа эш форматына күчкән. Хәзер бу мәктәп рестораннары, махсус дизайн һәм сыйдырышлык белән. Проведение ежегодной. Ел саен ашханәләрне заманчалаштыру, мәктәпләрдә укучылар саны артуны исәпкә алып, утырту урыннары санын арттырырга мөмкинлек бирә. Яңа мәктәпләр ачу һәм реконструкцияләү нәтиҗәсендә утырту урыннары саны 8 меңгә якын артты. Быел Казан мәктәпләрендә 165 мең укучы белем ала. Бу 5 алдагы елдагыдан 5 меңгә күбрәк. Быел кайбер белем бирү учреждениеләре 15-шәр беренче сыйныфны ачты. Школами рекордсменами. Беренче сыйныф укучылары саны буенча рекордчы мәктәп Бионика лицее һәм Весна комплексындагы 85-нче лицей булды. Анда 15 сыйныф ачылды. Сыйныфлар С хәрефенә кадәр барып җитте. Ләкин мәгариф учреждениеләре җитешми. Берничә микрорайонда Салават күпере, Салмачы, Солнечный город, шулай ук Вишневка һәм Привольный бистәләрендә ул аеруча кискен тора. Яңа объектлар төзелеше хәлне җайга салырга ярдәм итәчәк. Хәзер Казанның Сказочный лес һәм башкала торак комплексларында 2 яңа мәктәп салына. Ания Гыйбадуллина, Фируза Насырова, Татарстан яңалыклары.